Байыш авылында быйыл оештырылган ир-егеттер коры яңа ел каласыгын төзекләндерү инициативын үз кулына алды. Шулай ук авылдың көстө заттары байрамга урындагы клуб бинаһында тулыгынча төзекләндерелмәкче. Дөньяны үз кулына алган ысын ир-егеттер менән безнең иҗади төркемдә очрашты. Бындай әүдемлекте бөгөн караңгы төндә сыра яктырып эзләһәң дә таба алмассың. Ләкин бындай караш байыштарга хас түгел. Ноябрь аенда урында ир-егеттер коры оештырылгандан һуң авылда күзгә күренерлек эшләр башланды. Ургада елгаһы буе сүп-сардан тазартылды, кәртә кураллар тәртипкә килтерелде. Быннан тыш мәктәп балаларына шашка шахмат өстәле, нарда уены, волейбол туптары, авыл яшьләре өчен мәдәният йортына бильярд өстәле алып бирелде. Дәррәү безнең авыл халкы шунлыктан да хатын-кызлар менән гына түгел, ир-егетләрнең дә безнең дәртен арттырайык дип, ноябрь аенда без ир-егеттер коры оештырдык. Хәзер бу корда безнең чат дибендә, шунда 90дан ашу кеше тора авылда. Һәм күпләре кырда, Совет тарафларында, кырда яшәгәннәр безнең ял вакытында якындагылар килеп ярдәм итә, килә алмагандары финанс ягыннан баһалы ярдәм итә торалар инде. Безнең тормыштың балалары бит шуга бер ясли балаларына уенчыктар алып, һәм менә үзебезнең культура үзәге инде клубыбызга ярдәмдан башлаган. Әлеге көндә ир-егеттер үз тәкъдиме менән яңа елга бот майдансыгы эшләүгә сыкты. Кар юклыгы, көндәр йылы тору сәбәпле Һыргалак майдансыгын кую гына бер аз эште тоткарлай. Карды кырдан трактор менән ташып өяләр. Шулай ук авыл халкы көсе менән бына инде 45 ел элек төзелгән мәдәният усагына ремонт эшләре башланган. Бындалай ир-егеттер коры башлап йөрүсе булып тора. Клубыбызга быел 46 ел була. Менә 46 ел дигәндә без клубка капиталь ремонт башланык. Ремонтты инициатор булып безнең авылыбызның егетләре Хаматов Азат, Ахатов Илмир агайлар башланалар инде. Идәннәрдә Алла бир хәзер яңыртабыз. Ир-егетләрнең эше бетһә, Алла бир хатын-кызлар да безнең аклау эшләре, тазарту, юу эшләре көтә. Шу форсаттан файдаланып, үзебезнең авылдашларыма зур итеп рәхмәтемне белдерәм. Үзебезнең авыл хакимияте башлыгына зур рәхмәтемне белдерәм һәм ситтә ятып та, ситтә кырда эшләгән авылдашларыбызга матди ярдәм күрсәтүләр, финанс ярдәмнәрен күрсәткәннәр өчен бик зур рәхмәтемне белдерәм. Алла бирһә, яңа елга, яңа клубта каршы алырбыз дип уйлыйбыз. Бүтән авыл халкын һәм республика яшәгән халкыбызны яңа ел менән котлап үтәм. Сау булык, бәхет теләйм. Авылым яшәһен, урындагы кешеләрнең үз-аңа уянһын дигән теләк көчле Байыш авылы кешеләрендә. Бүген кайдандыр көтеп яшәгән заманалар артта калды. Ниһаять, авыл кешеләренә лә инициативаны үз кулына алырга вакыттыр. Быны иһә Байыш авылының ир-егетләре дәлилләй. Раушания Рахимова, Хәйдәр Көмешбаев, Яңалыктар.